عن عائشة رضي الله عنها. Шулай Гайша, ягъни пәйгамбәребезнең хатыны, Аллаһ аннан разый булсын, хәбәр итә. قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعرف غضبك ورداك. Аллаһның илчесе әйтте Гайшәгә, чынлыкта мин беләм ди, синең ачулы вакытыңны миңа карата, һәм инде риза булган вакытыңны. قالت قلت وكيف تعرف ذلك يا رسول الله. Һәм шуннан соң инде Гайша сорады: "Эй Аллаһның илчесе, каян син моны беләсең? Каян син моны белдең минем ачулы вакытымны һәм минем сиңа карата риза булган вакытымны?" قال إنك إذا كنت راضية قلت بلى ورب محمد. Аллаһның илчесе әйтте: "Әгәр син ди миңа карата, ягъни риза икәнсең, миңа карата ачулы түгел икәнсең, әлбәттә Мөхәммәднең Раббысы белән ант итәм" дип әйтәсең. وإذا كنت ساخطة قلت لا ورب إبراهيم. ولكن أجر ميا قرأت أشلوي كنسن يوق إبراهيم رب سبحانه أنت تمدي بيتسن. قالت قلت أجل لا أهجر إلا اسمك. همش ناس عائشة رضي الله عنها هيتا أيدي شلايدي درستي لكن min эшли алган иң зур нәрсә ул синең исемеңне әйтмәү, ягъни ул синең исемеңне бойкот кылу. Бу хадистә күргәнебезчә пәйгамбәребезнең дә хатыннары ачулана торган булган. Пәйгамбәребезнең дә хатыннары ачулана торган булган. Айша радиллаһу анха пәйгамбәребезнең иң яраткан хатыннары, иң яраткан хатыны. Һәм ул пәйгамбәребезгә ачуланса, аның исемен әйтми торган булган. Ягъни аның исеменә бойкот белдергән. Ләкин пәйгамбәребезнең үзенә аның сүзләренә бойкот белдермәгән. Шулай ук аның хакларын үтәүне, аңа хезмәт итүне, аңа саллаллаһу алейхи ва саллям яратуны калдырмаган. Бар тик исеменә генә бойкот белдерә торган булган. Без бит бүген яратабыз, бүген әйтергә, менә пәйгамбәребезнең хатыннары даган көнләшкән дип. Менә пәйгамбәребезнең хатыннары даган савыт сабаны бергән. Менә пәйгамбәребезнең хатыннары да ачуланган дип. Айша савыт сабап атканда бер вакыт хадистә килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Айшаның өендә булганда икенче хатыны пәйгамбәребезгә тәлинкә белән ризык җибәрә, савыт белән ризык җибәрә. Һәм инде Айша ишекне ачкач, инде күрә бит кемнең хезмәтчесе икәнен, аңлый бит кем ризык җибәргәнен. Бу тәлинкәне ала. Һәм көнләшүдән аның ул үзе дә сизмәстән, нык ачудан, көнләшүдән шушы кулындагы савытны төшереп җибәрә идәнгә. Һәм андагы булган әйбер чәчелеп, шушы савыт ватыла. Ләкин игътибар итегез. Айша радиллаһу анха бу хәлне, ягъни состояние аффекта ясый. Һәм шуны эшләүгә, савытны төшереп җибәргә, шунда ук пәйгамбәребезгә куркудан, шунда ук пәйгамбәребезгә таба борыла. Ягъни аның йөзенә карый. Нәрсә эшли пәйгамбәребез? Ягъни курка, аңа дуга ясамас микән дип. Ягъни шунда ук аңына килә. Һәм шулай ук бу хадистә дә күргәнебезчә, Айша пәйгамбәребезгә ачуланса даган, бу ачуны яшерә торган булган. Ягъни пәйгамбәребезгә күрсәтмәгән. Безнең шикелле сәгатьләр буе, көннәр буе, атналар буе, ягъни аңа карата ачуланып, бу ачуны күрсәтеп, төрле яктан аңа начарлык эшләп бирмәгән, ягъни яшергән. Чөнки бит әйтте: "Эй Аллаһның илчесе, син моны каян белдең?" ди, минем ачуланганны ди. Бу нәрсә аңлата? Димәк, ул бу ачуын нишләгән? Яшергән. Шуңа күрә бу хадистән без сабак алабыз. Үзебезгә дәрес алабыз. Нинди дәрес? Беренче ирләргә. Ягъни әгәр бүгенге көндә хатыннарыбыз ачулана икән, көнләшә икән, ягъни ялгышып инде. Без әйтмибез ачуланып йөри дип. Ялгышып ачуланып берәни начарлык эшләп ата икән, берәни ялгышлык эшләп ата икән, ягъни көнләшүдән ялгышып шулай берән начарлык эшләп ата икән, без моны күтәрергә тиешбез.
Без моны күтәргә тиешбез һәм кабул итәргә тиешбез. Чөнки хәтта пәйгамбәребезнең өендә дәген тәлинкә ватылды. Ни сәбәпле? Көнләшү сәбәпле. Шулай ук хатын кызларга карата. Хатын кызларга карата, әгәр хатын кыз иренә ачулы икән, бу аңлатмый аңа көннәр буе, сәгатьләр буе әйткәнебезчә, яңа атналар буе шушы ашны күрсәтеп, аңа хезмәт итмичә, аңа начар сүзләр әйтеп, аның белән кычкырышып, аның хакларын үтәмичә йөргә дип. Юк, бу моны аңлатмый. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Синең ирең, синең җәннәтең һәм җәһәннәмең." Ягъни хатын кызларга ир белән ничек мөгамәлә кырыр өчен аңлар, ничек мөгамәлә кыруны аңлар өчен шушы хәдистә җитә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте хатын кызларга: "Ирең синең, синең җәннәтең һәм җәһәннәмең." Димәк, син шушы ирең аркасында я инде җәннәткә керәчәксең, я инде җәһәннәмгә керәчәксең. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр хатынына ире ачулы икән, аның намазы баш өстеннән күтәрелмәячәк. Аның укыган 5 намазы баш өстеннән күтәрелмәячәк." Бу сүзнең мәгънәсе, димәк, ул шушы намазлары өчен әҗир савап алмаячак. Аңа шушы намазлары өчен әҗир савап язылмаячак, әгәр дә аңа ире ачулы икән. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр ир кеше, игътибар итегез, хатыныннан риза була икән, бу хатын кыз үлгәчтен аңа әйтәчәкләр: "Җәннәтнең нинди ишеге бар, шул ишектән кер җәннәткә. Җәннәтнең нинди ишеге бар, шул ишектән кер җәннәткә." Күрәсезме, нинди зур әҗир савап, нинди гамәл өчен шундый әҗир савап. Хәтта кеше әти-әнигә игелек күрсәтә икән, ул аның өчен махсус ишектән җәннәткә керәчәк. Әти-әниләргә игелек күрсәткән ишектән керәчәк. Кеше ураза тота икән, нинди ишектән керәчәк җәннәткә? Райян дип аталган ураза тотучылар ишегеннән җәннәткә керәчәк. Ләкин әгәр хатыныннан ир кеше канәгать була икән, разый була икән, бу хатынга җәннәтнең нинди ишеге бар, шуннан кер дип әйтәчәкләр. Аллаһ субханаху тааля шушы дәгыйф булган хатын кызга җәннәт юлын җиңеләйтте. Җәннәт юлын кыскартты. Менә сиңа ирең, менә шушы иреңә игелек күрсәт, һәм Аллаһ сиңа җәннәтне җиңеләйтәчәк. Бүген кайбер хатын кызлар бу моны аңламый. Җәннәт юлын каяндыр ерактан эзлиләр. Мәсәлән, аның ире бар, ул каядыр укырга икенче илгә китеп бара. Гыйлем алырга, имеш җәннәткә аның керәсе килә. Аның ире бар, я инде ул иренә игелек күрсәтми, өендә ашарына юк, өйнең эчендә ул гыйлем ала. Я инде башка кешеләрне укыта. Аның ире бар, ул бу иренә аның игелек күрсәтергә вакыт юк, ул башка кешеләргә игелек күрсәтеп йөри, садакалар таратып йөри, башка кешеләргә садака таратып йөри. Бу дөрес түгел. Аллаһ субханәһу ва тааля әйтә: "Ва тубуюта мин абуабиха." Иләргә ишектән кирегез, кирәк түгел ишеккә, өйгә арттан кирегә, тәрәзәдән кирегә. Аллаһ сиңа бу юлны җиңеләйтте. Син уйлыйсың, шушы эшләрне эшләп, шушы, мәсәлән, әйтик, мисал өчен, китте ул әллә кайларга гыйлем алырга, ирен калдырып. Валлаһи, иртәгә син тонналап гыйлем алсаң дагы, китаплар укысаң дагы, әгәр синең ирең синнән риза түгел икән, бу синең гыйлемеңнең файдасы юк. Бу гыйлемнең идәнгә бар. Хәтта шушы гыйлемең булып та, әгәр синең ирең синең белән риза түгел икән, Аллаһ сине җәһәннәмгә кертүе бар. Икенче бер мисал, бер хатын мәсәлән, 5 намазын укый, ураза тота. 5 намазын укый, ураза тота, гыйлеме юк. Ләкин ире аның белән канәгать. Шушы хатын үлә икән, аңа әйтәчәкләр нәрсә дип? Менә җәннәтнең нинди ишеге бар, шуннан кер. Әлбәттә, без әйтмибез, хатын кызга инде башка игелекне калдырырга дип, бартык ире белән мәшгуль булырга дип, я инде гыйлем алуны калдырырга дип. Юк, калдырырга түгел. Әгәр син буларны бергә куша аласың икән, бу нурун галә нур. Бу синең өчен тагын да әйбәтрәк. Әгәр син буларны, ягъни ирең белән яхшы мөгамәлә кырып,
Ирең белән яхшы мөнәсәбәттә булып, шуңа өстәп тагын укый аласың икән, гыйлем тарата аласың икән, я инде башка кешеләргә игелек эшли аласың икән, бу синең өчен тагын да әйбәтрәк. Тагын да әйбәтрәк. Ләкин юлны бутарга кирәк түгел. Аллаһ сиңа кыска юлны бирде. Бу шушы кыска юлдан, Аллаһ җиңләткән юлдан бара кирәк. Шуңа күрә инде хадистә килгәнчә пәйгамбәребезнең хатыны пәйгамбәребезгә ачуланганда аның исемен әйтми торган булган.